Апрель Тукай айы. Шул уңайдан республикада шигърият бәйрәмнәре, әдәби кичәләр, мәдәният һәм сәнгать көннәре уза. Быел Тукай премиясына тәкъдим ителгән кандидатлар арасында Марат Әмирханов исеме дә бар. Ул озак еллар Сөембикә журналының баш мөхәррир урынбасары булган язучы. Тукайның әнисенә багышланган Биби Мәмдүдә китабын үз акчасына чыгарып таратты. Тукайның әнисенә багышлап Мәрҗани мәчетендә Коръән ашы уздырды. Марат ага шактый актив иҗтимагый эш алып бара. Премияга Казан йорт, Биби Мәмдүдә һәм Улуг Мөхәммәд китаплары тәкъдим ителә. Улуг Мөхәммәд ул бик көчле шәхес булган. 14 yaşında ул Алтын Урда ханлыгының тахтына утыра. 18 ел шунда патша булып тора, хан булып тора. Һәм шуннан соң да төрле чыгышлар килеп чыгып, ул аннан китәргә мәҗбүр була. Биби Мәмдүдә китабында Марат ага шул чорны өйрәнеп Габдулла Тукайның әнисе язмышын ачыклап бирә. Биби Мәмдүдә безнең милләт анасы. Тукайның дөньяга килгән бик шәхес һәм бик катлаулы шәхес, бик каршылыклы шәхес. Ни өчен? Ана үз мәктәптә укыганда да, дәреслектәрдә дә инде шулай шайлаштырды. Аны без күрә алмадык. Аны һәр вакыт читкә тибәргә тырыштык. Һәм аны инде теге менә шушындый хыянәт читеп күрә алдына китерәләр икән. Безне шулай өйрәттеләр. Ләкин бу һич тә дөреслеккә туры килмәйде. Ни өчен ул үзенең баласын кемнедер бер каршыкка калдырып кияүгә чыккан. Нигә ул аны үзе белән алмаган? Кайбер әдәбият белгечләре фикеренчә, Тукай шушы юлны кичмәгән булса, бәлки без белгән шагыйрь булмас та иде. Чын язучы, тарихи әсәрләр язучы, тарихны тирәнтен белергә тиеш. Һәм аның әдәби сәләте булырга тиеш. Менә шул вакытта тарих та бар, әдәбият та бар, фәлсәфә дә бар, шәхес тә бар, аны язучы шәхес тә бар. Менә Марат Әмирхан менә шушы соңгысына керә. Biz яшь чакта Марат абый Әмирханов әле ул язучыдан бигрәк безнең журналист иде, танылган журналист иде. Ул Социалистик Татарстан газетасында җитди эшләр башкара торган журналист иде. Язучы буларак ул чагыштырмача соңрак формалашты дип беләбез. Күрәсең, Ходай Тәгаләнең бу бер үзенә күрә рәхмәтедер. Менә инде Марат абый әдәбиятта җитди әсәрләр язсын, җитди хезмәтләр куйсын өчен аңа Ходай гомер биргән. Беренче чиратта ул безнең халкыбызга, укучыбызга бик тә кирәкле тарихи темага, татар тарихына, татарның бөек зур шәхесләре тарихына багышланган, аларга тәгаенләнгән әсәрләр иҗат итә. Шуларны ул безнең халкыбызга, укучыбызга җиткерә. Һәм мондый эш, мондый хезмәт безнең өлкән язучыбызның әлеге иҗаты миңа калса ул бик тә ихтирамга лаек. Затлы кешеләребез турында затлы китап татар өйнең түрендә торса иде. Казан ханлыгы чоры турында әсәрләр Тукай бүләгенә бик лаек. Ләлә Зайнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.